Hayırlı gün okuşlar. Вакалмаларның суммасы һәм айырмасы темасының практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Гамәлләрне башкарыгыз. Әлеге вакалмаларның ваклаучылары бер төрле. Кагыйдәне кулланып башкарабыз. Димәк, ваклау өчен үзен калдырабыз, ә санаучыларын кушабыз. М-га 4 М-ны кушкач, 5 М килеп чыга. Икенче биремдә айырма табырга кирәк. Ваклаучыны калдырабыз. М белән минус М бетереше, N-га 2 N-ны кушкач, 3 N килеп чыга. Һәм өстәвенә алар кыскаралар. N беләнгән 2. Өченче аңлатманың суммасын табарга кирәк. Шулай ук ваклаучыны калдырабыз. Санаучыларын кушабыз. Охшаш кушылышларны берләштерәбез. Димәк, 2А минус 2А. Алар бетерешәләр, чөнки капма каршысыннар. Минус 3B плюс 9B 6B-ны бирә. Шулай 6 белән 6 бетереше, B белән B бетереше. 1 бүленгән A кала. Дүртенче аңлатмада биремдә айырма табырга кирәк. 8M минус 2M 6M-ны бирә. Плюс 3 минус 3 бетерешәләр. 6 белән 10 бетереше. Икесе дә 2-гә бүленә. Монда 3 кала санаучыда, ваклаучыда 5. M-нар шулай ук бетереше. 3 бүленгән 5M кала. Икенче бирем. Аңлатмаларны гадиләштерегез. Игътибар итсәк, әлеге аңлатмаларның ваклаучылары төрле. Димәк, башта уртак ваклаучыга китерергә кирәк. Әлеге аңлатмаларның ваклаучылары капма каршысыннар. Димәк, уртак ваклаучыга китерер өчен минусны җәя тышына чыгарып, уртак ваклаучыны табырга була. Димәк, плюс урынына мин минус дип язам. Һәм D минус C урынына C минус D дип язабыз. Димәк, уртак ваклаучыга китердек. Ваклаучыны үзен калдырабыз. Ә санаучыларны алабыз. C минустылар кыскара. Димәк, җавапта 3 кала. Әлеге вакланмаларның ваклаучылары шулай капма каршысыннар. Димәк, уртак ваклаучыга китерер өчен икенче вакланмада минусны чыгарабыз. Һәм 14 минус 2B урынына 2B минус 14 дип язарга мөмкин. Кагыйдәне кулланып, ваклаучысын үзен язабыз. Ә беренче вакланманың санаучысыннан икенче вакланманың санаучысын алабыз. Кыскача тапкырлау формуласын куллансак, B минус 7 тапкырланган B плюс 7 килеп чыга. Уртак тапкырлаучыны җәя тышына чыгарырга була. Ул 2. Һәм B минус 7-ләр кыскара. Җавапта B плюс 7 бүленгән 2 кала.
Өченче бирим. Аңлатмаларны гадиләштерегез. Әлеге биремне мин сезгә мөстәкыйль эшләргә тәкъдим итәм. Җавапларыгызны тикшерегез. Әлеге бирим Решу ОГ сайтыннан алынды. Димәк, әлеге аңлатманың А 2,18, Б -5,16-га тигез булганда кыйммәтен табырга кирәк. Үзгәрешләр урынына әлеге үзгәрешләрнең кыйммәтләрен куеп исәпләгәнче, башта әлеге аңлатманы гадиләштерик. Димәк, әлеге вакытмада уртак тапкырлашны җыя тышына чыгарабыз. 3A минус B минус 3A. Күренгәнчә, B минус 3A һәм 3A минус B алар капма каршы саннар. B минус 3A-ны 3A минус B дип язырга мөмкин, чөнки капма каршы саннарның квадраттары бер үк. Алар кыскара. 3A минус булар, шулай ук кыскара. Димәк, 3A минус B минус 3A кала. 3A һәм минус 3A капма каршы саннар, алар бетереше һәм минус B калды. Димәк, әлеге аңлатманы гадиләштергәч, безнең минус B калды. Ә хәзер исәпләп бетергә кирәк. Димәк, B безнең минус 5,16-га тигез. Минус 5,16 5,16-ны бирә. Әлеге биремне шиштек. Бүгенге дәрестә без вакыйгаларның суммасын һәм аермасын табырга өйрәндек. Онлайн мәктәпнең киләсе дәресләрендә көтеп калам. Сау булыгыз!